Аллаһ Коръән и открыл для нас. Коръән уку буенча Мы семья. Кечкенә балалар кемдер телләре ачылып китми. Р хәрефенә Л әйтәләр анда, башка ничектер. Менә бу әйберләр авыр и әтиләр, әниләр кемдер балаларын йөритәләр әллә кайларда. Ну, әлбәттә, логопедкамы, фәлән дигәнгәме йөртәләр инде. Хәзер алар да миңа мөрәҗәгать иттеләр. Хәзрәт, монда булмас микән диеп. Монда безнең балалар, безнең бакча балалары киләчәкләр һәм шәһәрдән дә без аны аермыйбыз. Татарымы, урысымы, бала ул бала. Дин хөкүмәттән аерылып буламы аны? Аерылу түгел бит. Менә шул ук динебездә дә шул ук кешеләр. Балаларыбыз да хөкүмәт кешеләре. Безнең Ватаныбыз бер, динебез бер. Без булдырабыз, без бергә, иншалла.